Динар, сәлем, қара. Урамда боз диома, боз. Қоя, yok бетілжия. 1 апрель шайыртам да күл. Бұлдарасымыз, ярай, бірген нөл. Ләкин әйді шайыртуларыны біраз шетке алып қойық, чүнкі біздің эфир башланды. Дөп-діріс. Сәлем, достар. Сәлем. Эфирда ең қызықлы, ең шәп тапшырыларының бірсі. Қысқасы, сіздің білән яшілер тұқталышы. Кеттік! Концертқа өттік дейеш, біз бек шатландық. Ең ауыр сізлердің бірсі болыр деп ойлаған есіңе үшін жеңілгіне. Ураза тұтмағанда кіші ифтарға келсін. Демек, бүгін күлік өкіні, әйме? Нәқ шулай, әлгі бейрем барлық халықларда да, барлық иллерде де бейрем итілі. Лекен ғыммен аның міне бір түгел тарихы yok деп етіп бұла. Шынки Ирак ғасырларда 1 апрель ол йорт хужасының, яғни домовойның уяну күні бұларақ бейрем етілген. Йорт хужасы ол барлық урман хайваннары кебек қышқы йықыға кеткен болған, һәм онда шулай ойнап күліп, уята тұрған болғандар. Әйе, шуңа күрә 1 апрель күні кішілер шойарталар, күлелер, түрлі қызықлы киімлер киелер. Нәқ шулай, һәм білесің ғына Динар, 1 апрель ол бетінде язның 2 айы деген сөз. Әйе, шунан? Яз күні біздің барлық табиғат уяна, оның білен бірге біздің организмда уяна, илхам келе, жырлысы келе, бейісі келе, һәм ғыммен барлық бәйгілер де нәқ мына яз күні өткерлі. Һәм әлгі бәйгілерінің бірісі, ол да болса весенний выкрутасы деп атала. Һәм аның турында толарақ бізге дәл еслеп кетешек. Олайса қарайбыз? Шындай традиция бар яз келді екен, весенний выкрутасы фестивалі да хешексіз келешек. Бұйында бір түрлі аксиомаға айланды. Бұйылда Башқалабыз Қосанда Россияның ең сәләтлі балалары желді. Бүгін Қосанда весенний выкрутасы 23-ші халықара балалар һәм яшьләр иҗаты конкурсы фестивалі җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы һәм кылык концерты узды. Бәйге Татарстанның мәдәният, мәгариф һәм яшьләр эшләре министрлыклары ярдәме белән уза. Это был первый фестиваль, который когда-то в 2000 году зародился в городе Казани. И с тех пор на наших сценах нашего города побывали более 100 тысяч человек, которые приезжают в Казань со всех уголков России. В этом году у нас представлено 20 регионов. И главное его отличие, мне кажется, от всех остальных, это стабильность. Стабильное, уверенное, профессиональное жюри, прекрасные коллективы, которые приезжают. Шыннанда әлеге бәйгенең географиясы бик зур һәм киң кылачлы. 23 еллык тәҗрибәсе белән яхшы репутациягә ия. Шуңа да коллективлар бирегә бик теләп килә. Мы приехали из детского центра «Орленок». Это находится на побережье Черного моря. Наш коллектив называется «Орлята». В честь, по легенде Орленка, мальчика, которого звали Орленок. Конечно, надеемся на первое место. Откуда вы приехали? Мы приехали из города Сызрань. Ага. Расскажите немного про свой коллектив. Наш коллектив существует уже 27 лет. 29 лет. Наш коллектив бывал уже на этом конкурсе, но наша группа именно впервые приехала. Очень крутая атмосфера вообще этого конкурса. Круто себя ощущаешь, можешь познакомиться с новыми коллективами, которые могут тебе дать толчок для новых каких-то достижений, а также ты можешь мотивироваться с помощью них. Безнең татарстанлылар да калышмый. Мәсәлән, «Дорога из города» бию театры бу бәйгегә бик яратып, елдан-ел күбрәк номерлар әзерләп киләбез ди.
Бу фестивальдә күп еллар катнашабыз инде үзем әле бала вакытында да катнашадырык. Монда безгә менә атмосфера ошый, күп кешеләр белән очрашабыз, күп кешеләр белән танышабыз, төрле коллективларга карап, алардан үрнәк алабыз. И әлбәттә, без монда жюри өчен киләбез, чөнки монда бик профессиональ жюри. Фестивальдә беренче тапкыр катнашасызмы? Юк, өченчеме, икенчеме тапкыр монда катнашабыз. Алайса сез инде русча әйткәндәй опытный. Менә гала-концертка үткәнсез, димәк үзегезне шәп күрсәткәнсез. Ничек сезгә ошыймы бу фестиваль? Бик шат без гала-концертка үттек дигәч, без бик шатландык. Ни дип бию күрсәтәсезләр? Китегез әле үзегезнең номерыгыз турында. Он мчится к мечте своей. Димәк, номерыгыз хыяллар турында. Менә аларның номерлары да хыял турында. Үзләренең хыялы бүген җиңеп чыгарга без сезгә әлеге хыялыгыз тормышка ашсын дип теләп калабыз. Менә шулай кайчандыр бәйге булып башланган весенняя выкрутасы хәзер тулаем бер зур хәрәкәткә әйләнгән дисәк тә, һич кенә дә арттыру булмас. Динар шаяру белән быелгы апрель ае ул Рамазан аена туры килде бит. Әйе, бу айда күпчелек мөселманнар ураза тоталар. Дөрес, Рамазан ае ул барлык гынахлардан паклану, күңелләрне сафландыру, күркәм сыйфатлар белән бизәкләү ае. Нәкъ шулай кояш баю белән чираттагы ифтарлар башлана. Әйе, барлык мөселманнар авыз ачарга, гаиләләре янәшәсенә, яисә мәчетләргә җыела. Табынны бу көннәрдә Казан үзегендәге милли ресторан комплексларында да әзерләгәннәр иде. Киләсе видеозмага күз салырга тәкъдим итәбез. Кеше гомере буена нидә булса мөһим вакыйгаларга гел әзерләнә. Һәм әлеге мөһим вакыйгаларның берсе ул да булса Рамазан ае башланып китте. Әлеге айны без нык көтеп алабыз. Хәзерге вакытта без Туган авылы милли комплексында һәм биредә ифтар мәҗлесе үтә. Һәр мөселман кешесе өчен иң кадерле һәм иң көтеп алган айга аяк бастык. Туган авылы милли комплексында күп кенә эшмәкәрләр, хәйриячеләр, журналистлар, мәдәният эшлекләре җыелган. Барысы да тормышын игелек кылуга багышлаган кешеләр. Бүгенге чара алар өчен аеруча әһәмиятле. Без инде ел сайын Рамазан айны көтәбез. Без ел сайын монда җыябыз безнең дусларны, ел сайын җыябыз консулларны, ел сайын җыябыз лидеров төрле конфессияларны җыябыз монда. Бүген Туркиш консулы Исмет Эрикан ярдәм бирде бергә ясарга бүген ифтарны. Ул рәхмәт әйтә кешеләргә, кем булышты гуманитар ярдәм итәргә. Бүген без бергә бүген ифтар ясыйбыз, дуга укыйбыз. Ассаламу алейкум. Бөтенегезгә шундый матур изге Рамазан ае хәзер безне каршы алды, без аны каршы алдык. Шундый көтеп, беләсезме? Минемчә, менә мин сезгә әйтәм, алдымда минем әнием. Нишләптер, белмим, нишләптер аның турында килеп. Бүгенге дугалар Алла биргән булса, бөтен без бу дөньядан киткән шәхесләргә, туганнарга, бөтен халыкка дуга булып барсын. Ел сайын традиция буларак Туган авылы милли комплексында ифтар мәҗлесләре үтә. Рамазан аеның тәүге ифтары шулай ук биредә узды. Ифтар Казакстан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Иранның Татарстан консуллары белән берлектә узды. Ифтарда Татарстан мөфти Камил хәзрәт, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе дә катнашты. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шейхли Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә "Иза дахала Рамазан, Рамазан ае кергәндә, футихат абвабул җанна, җаннат ишекләре ачыла, гуликат абвабун ниран, тамух җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сулсилати шаятин һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә." Аңа күрә үзгәрергә бу менә дигән форсат.
Һәм Аллаһ субханаһу тааля Куръани Кәримдә бу уразаны безгә боера. Я аyyuhallazina аману кутиба алейкумус-сиям, ураза тотыгыз, сезгә фарыз кылынды дип әйтә. Һәм тагын бер хадистә Пәйгамбәрбез әйтә: "Ман сама Рамадан, кем Рамазан аенда уразада булса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби", аның барча гөнаһлары гафу ителер. Барыбызга да ураза тотарга насыйп булсын. Аллаһ уразаларыбызны кабул итсен. Мондай кичәләрне туган авылым комплексында һәм Татарстан мәчетләрендә көн сайын уздырырга ниятлиләр. Рамазан 22 мартта башланып, 21 апрельдә тәмамланачак. Бу барлык мөселманнарны берләштерә торган ай. Рамазан барлык туганнарны очраштыра, ә иң мөһиме аларны изге гамәлләрен кылдыра. Алла Тәгалә дугаларны кабул итсен. Бу бит ифтар, күп кеше менә аны уйлый, теге пост дип ашамаска, ни дип, ул бит менә кызганычка каршы менә яшьләр ниле, значит, аның иштәлеген, мәгънәсен алар барсы да белмиләр. Менә шуңар безгә күбрәк кирәк яшьләргә сөйләргә, ничек ул, нәрсә ул ифтар, нинди фикерләр белән, нинди хисләр белән ифтар без тотабыз, нәрсә бул ифтардан көтәбез, нинди безнең дугалар ничек шундый, значит, менә без үзара сөйләшергә тиеш. Һәрбер беребезгә киңәш бирергә тиеш. Менә без ифтарга ураза тотмаганда кеше ифтарга килсен. Безгә ифтарга килсеннәр икенче милләтләр, христианнар да килсеннәр. Алар карасыннар ничек бу бәйрәм безнең үтә. Алар намаз укымасалар, ифтарда булмаслар. Менә ул барбыр монда килү, барсы белән дә оралашу бергә, ул үзе бер зур сәвап. Шуңар килсеннәр, без аңар бер нәрсә әйтмибез. Менә шул ифтар вакытында күп кеше намаз укый башлый. Илзия, яз көне илһам еш килә дип сөйләштек, әйме? Әйе, миңа калса күпебезнең шулай. Мин бераз уйлап тордым да, безнең Илһам Лайф сәхифәсе барын искә төшердем. Бәлки безнең берәр язгы Илһам Лайф бардыр. Бар, әлбәттә, шуңа күрә әйдә озакка сузмыйча сүзне Гөлназга һәм аның чираттагы кунагына тапшырыйк. Жер шары шундый зур, кайларда булырга җитешкән икән ул? Миңа калса, бу сорауны без бүген аның үзенә бирәчәкбез. Чөнки бүген миндә кунакта диңгезче, көрәшче һәм искиткеч матур тавышлы җырчы Ринат Гарифуллин булачак. Ринат Гарифуллин, җырчы, көрәшче. Әлмәт районында туып үскән. Политехник техникумны тәмамлаган. Көрәш буенча спорт остасына кандидат. Укытучым икән, әллә инде классташым әйтте, әдәле син пародия куй әле ди. Безгә сыйныфны беренчелеккә чыгарыр өчен пародия кирәк. Аннары мин моны сценарийсын ятладым. Без инде бик кызык кына булды, килеп чыкты. Аннан соң шулай мәдәният йортына чакырдылар мине. Үзебезнең авылда инде бу. Уйладым инде, киңәшләштем. Әнидән дә сорыйм инде, мәтәмәни ялай кеше килдереп булмастыр инде, мин бит инде артист түгел, мин бит ул вакытта көрәшеп йөридем. Мәтәм малай булмый инде. Ну попробуй, нигә инде шулай теге отказга китмәде, әйдә эшләп кара, может яратырлар дип попробуй. Шуннан оештырып чыктым инде, мин нәрсә генә булса да халыкка кызык булды, видимо, ошады, кул чаптылар. И шуннан әкрен генә китте минем концертларда җырлый башладым, пародировать иттем баштан беренче мәлне, бер где-то бер 3 ай гына пародировать итеп җиргәмендер шулай. Аннары инде әкрен генә остара башладым мин. Уже чыгып басам сценага, әйбәтләп, рәхәтләнеп, үземне иркен тотам. Син әйтеп киттең, мин ул вакытта көрәш белән шөгыльләнә идем дип, көрәш өлкәсенә ничек килеп кирдең син? Мине әти хәзер ялгышмасам 10 яшымнан йөртә башлады. Әлмәткә 70 километр бит ул безнең авылдан, Елхавайдан Әлмәт 70 километр. Однаga 2 тапкыр, вторник, четверг без көрәшкә йөри башладык. Әти мине көрәшкә алып бара иде Әлмәткә. Аннан соң инде китте әкрен-генә. 2-3 еллар уже мин полным ходом тренироваться итеп, беренче урыннарга менеп бастым пьедестальгә. Һәм дә инде 11 ел буена мин көрәштем.
Минем беренче тренер действительно мине кандидат мастер спорта исеменә хәтлек күтәрде. Ә киләчәктә инде мастер спорта булырга планлаштырам. Син әле шулай безнең диңгезчедә, диңгез белән үзеңнең тормыш юлыңны ничек бәйләдең? Армия сафларында хезмәт иттем диңгезче булып. Крымда служить иттем, Севастопольдә. 30-нчы дивизия надводных кораблей. Минем инде кораблем крейсер Москва. Беренче диңгезгә чыгулар инде ул бигрәк тә шундый ниндидер тәмле иде. Кара диңгезләргә күп чыктык. Ә урта диңгезгә менә ахырдан гына инде служба ахырында без как раз таки эләктек. Сирия арна барып кайттык без. Диңгездә хезмәт иткән шул кадәр якын булып калды. Хәтта инде мин армиядан кайтканнан соң да, службадан кайтканнан соң да су транспорты университетында хәзер студентлар тренировать итәм. Анда инде безнең Салахов Ильяс Рахимҗанович су транспорты университетын җитәкли. Бик зур рәхмәт аңа шундый мөмкинчелекләр биргән өчен. Хәзер инде шунда студентлар белән, балалар белән шөгыльләнәбез. Миңа килгән бер генә кунакның да уен уйнамыйча киткәне юк. Шуңа күрә синең өчен дә бар махсус уеным. Хәзер мин сиңа бирәчәкмен төрле сүзләр, ә сиңа аларны кертеп җырларга кирәк булачак. Син әзерме? Бик әйбәт. Әзер. Әзер булсаң, әйдә киттек. Беренче сүз синең өчен түгел дигән сүз. Махсус сайладым мин аны. Түгел? Ие. Минем бит үземнең җырым түгел сүзе кертелгән. Шуңа күрә махсус сайладым мин аны. Син түгелме, әллә син түгелме, йөрәгемне минем урлаган. Татылы хисләр миңа бүләк итеп, мәхәббәткә җанны чорнаган. Менә? Ай, шәп булды бу шәп. Миңа калса бик әйбәт старт булды безнең уен өчен. Һәм без алга таба дәвам итәбез. Киләсе сүз көрәш. Көрәш кыры дөрләп тора, дулкынлана мәйданнар. Алып салып көч сынаша безнең кыю баттырлар. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда. Бар йөрәктән тырышабыз баттыр сүзен акларга. Менә бит мин иң авыр сүзләр берсе булыр дип уйлаган идем, синең өчен җиңел генә булып чыкты бу синең өчен. Һәм киләсе сүз ул да булса яз дигән сүз. Менә без хәзер яз хөкем сүрә безнең җирдә һәм яз инде ике төрле җырларга була, но миңа инде барыбер теге ошаганы хәзер теге трендовый диергә. Яз килә, безгә мәхәббәт бирә, яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Шуннан да һәркемнең күңеленә яз килде һәм керде буга инде. Шулай ук без дә сезгә яз мөхитен бирә алганбыздыр дип ышанам. Иҗат белән рухландык, моңландык, ә хәзер инде тапшыруыбызны алга таба дәвам итсәк тә була. Юлы тукталышы булды, илһамлы тукталыш лайык булды. Тагын нинди тукталышлар? Илзия, кара тышкан. Динар, нинди тышкан булсын инде бу? 1 апрель, шаяртта көл, бергә бер. Ну, Динар. Мен хәзер нәрсә турында сөйләгәнемне оныттым инде. Төрле тукталышлар турында сөйләдем. Шулай бит әле. Алайса әйдә тизрәк, киләсе тукталышка юл тотыйк. Балашлык җыры концертлары үз эшен дәвам итә. Бүген Шаян ТВ Казан шәһәренең 35-нче лицейында. Гадәттәгечә төп артистлар ролен Сәйлән телевизион фестивале җиңүчеләре башкара. Алып баручылар Шаян ТВ телеканалының нәни хәбәрчеләре, ә инде тамашачылар мәктәп укучылары. Шаян белән мияу да калышмый. Алар безнең белән һәр концертта күңелләшеп йөри. Җыр биюдән тыш иң актив балаларга Шаян ТВ каналы кичкенә бүләкләр өләшергә дә өлгерде.
Мин бүген Мактаулы егет җырын башкардым. 35-нче лицейда. Монда бик матур, шундый свободный атмосфера, җырларга рәхәт ие, балалар кул чаптылар, миңа ошады. Балачак җыры концертлары күбрәк булсын ие, ул миңа үсәргә булыша. Төрле стиль, җырларның стильләре бар. Шул бөтенесе дә аерыла. Шуңа күрә син шулай үсәсең инде, җырлый. Мин балачак җырын бик яратам. ШНТВ-га рәхмәт. Сәләмәтләрне, сез бүген концерт кырадыгыз. Ошадымы, юкмы сезгә? Нинди танылган җырлар ишеттегез? Миңа ошады, бик матур итеп җырладылар. Менә мондый концертлар сезнең уйлавыңызча кирәкме? Бик кирәк. Күбрәк булсын иде, миңа бик ошады. Шәп. Ул туган телне оныттырмый. Концертлар сериясы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре ярдәме белән һәм Мәрхәмәт Милосердие Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатлары оешмасы белән берлектә үткәрелә. Концерт җыр-биюләр, җанлы аралашу, шаяру, көлүләр белән үрле бара. Концертта катнашучылар тамашачылардан бик күп рәхмәт сүзләрен шулай кабул итә. Бүген без 35-нче лицейда һәм әле генә балачак җыры концерты үтте. Безне бик якын итеп күрделәр, алкышлар белән күмделәр һәм балачак җыры концерты алга таба да дәвам итсен, чөнки татар телен үстерүгә ул бик ярдәм итә. Бу концертта татар телен, туган телебезне кадерләп Сәйлән фестивале финалистлары чыгыш ясый. Алар балачак җырында, балачак җыры бәйгесендә җиңгән җырларны җырлыйлар. Балачак җыры концертларына рәхим итегез. Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Башларыңа моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. О җаный, сездә булырсыз җырчы.
сирәк. Ай җаны, безнең Казанда сирәк. Безнең Казанда сирәк. Менә Әлзия безнең тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Әйдә, сау булашыйк. Юк, Динар. Бу юлы инде мине алдый алмыйсың. Әлзия, ышанмасаң ышанма, чөнки безнең тапшырыбыз чыннан да ахырына якынлашты. Не, яңа гына башлаяк түгелмесең? Шулай шул, ләкин син борчылма, чөнки безнең атна бик тиз үтәчәк, һәм без сезнең белән яңадан күрешербез. Килешәм. Дуслар, бүгенгә шулар иде. Киләсе атнада очрашканчыга кадәр. Хуш.